Тагын бер әйт. Куегыз! Специально Галиәсгаров әйтте дип, специально куегыз! Специально! Бөтен Инстаграмга таратырга кирәк. Мин дә куям, мин просто куярга әйбер юк, шуңа күрә. Повтори шутку, пожалуйста, еще раз. Юк, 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 кирәкми, кирәкми. Бик матур җырлады, бик мөлаем тота үзен сәхнәдә һәм Кит әле. чып-чын артист менә прям басып торулары Габдулла э, этот Гайфулла Авзалов. Ой, ой, 1985 ел. Ой, ой, ой. Ие, менә теге, мин бик шулай теге. Не серьезно, честно. Тагын нормальный кешеләр сөйләшә. Гармонично. Гармонично тотсын сәхнәдә и миңа теге менә җырлавын теге шул ук миңа ошады э, мин карап алдым берничә генә э, сиңа язылмаган э, рилс кем әле? Э, Риваль Хизматуллин да теге. Ты же это не сделаешь, да, не сделаю теге. Бля, ну, матур. Күңелле. Конечно, конечно. Мастер-класс от Ильназ Гарипова. Как делать аранжировки. Бу безнең самый молодой внештатный сотрудник аранжировщик. Да? А это? Рәхмәт, шулай өйрәтсәгез, без бик шат. Программа Nintendo, как Кубрис почти. Нет, а у меня как называется? Нуэнда. А, Куэнта. Это такая программа, да, у тебя сейчас? да, но это. Куэнта. Но это. А бүген төнлә кайткач уже ясый башлыйсың, да, во всем? Давай, давай. А то это очень дорогое удовольствие, аранжировщик, а тем более еще баянист, два в одном. Получится ведь, да, Ильназ? Баяниста намного легче. Очень намного легче, потому что он в уме представляет, Гармонию. где какие аккорды, где бас играет, где ритм и где соло. Круто. И плюс еще сам прописывает. Класс. Так что обращайтесь, скоро будут аранжировки топовые, модные, под руководством Ильназа Гарипова. Рәхмәт. Так.